TMTV. Кишләрен күрше бүлмәдә кемдер йөри. Төннәрен яныгызда кемдер утыра кебек тоела башласа, һәм гомумән сихер, им-томчы сүзләренә ышанасыз икән, димәк, бу тапшыру сезнең өчен. Хәерле кич, дуслар! Эфирда сез көтеп алган, иң шәп клиплар туплаган топ-клип хит-парады. Һәм мин, Лилия Хайруллина, нәтиҗәләрне чыгара башлыйм. Аңлагансыздыр, бүген тапшыруыбызның темасы мистик күренешләр. Башлыйбыз. Мистик күренешләр турында сөйләшсәк тә, аларга бер дә таянмыйча, сезнең тавышларыгыз нәтиҗәсендә бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Әлеге клипны соңгы тапкыр карапызык. Чәчәкләрдә күрәм карашыңны, искән җилдә тоям сулышыңны. Тыңлап туя алмыйм тавышыңны, син ямьләүче минем тормышымны. Яратуым түгел сине тиккән, очып йөрим җиденче кат күктә. Кел ашкым күңел сине көтә, бу кавышу булсын гомерлеккә. Без кабызга сөйгәндә нур, сибә йолдызлар бүгендә сүнмәсен иделәр һичбердә безнең хисләрдә. Без кабызга сөйгәндә нур, сибә йолдызлар бүгендә сүнмәсен иделәр һичбердә безнең хисләрдә. Топ-клип хит-парадының премьерасына да күз салыйк. Әлеге җыр, яки клипны ошатсагыз, 13-20 номерына тавышлар юллап, аның беренче булуына йогынты ясый аласыз. Клипны карыйк. Sağışlanma ömür uza diye, sen kaygırma yaşlılık ütkeniga, ütkeni kebek oldu yılağına, uzdı diye farklık ütkeniga. Ütkeni kebek oldu yılağına, uzdı diye farklık ütkeniga. Bugününe şükür etip yaşa, balaların senin yanında, onlar senin nesil devamcısı, yaşav derdi üstü canına. Yazlar öter, ondan şeyler jiter, ömrünün de bulasın kızları, kalbime de işitirge yasın, etkemen digen sözlerini. Her kime gele işitirge
яшьлеге Дуслар, яраткан клибыгыз өчен тавышлар юлларга теләсәгез, сихри көчкә ия булырга да, әллә нинди им-томчыларга да барырга кирәкми. Бары тик 1320 номерына җырларның кодын юллагыз. Ә әлегә чираттагы клипны карыйбыз. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, ә йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Бер сүз белән җимерелде барысы, бер селтәнү белән киселде. Үткәннәрне бик тиз онытыр да, гафу итәр барың дисеңме? Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Телең телгә бердә йокмый синең, сүзең сүзгә бердә ошамый. Яратамын диеп пышылдыйсың, ә йөрәгем никтер ышанмый. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Юк кирәкми кабат янулар, юк кирәкми янә көйләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Хыянәтнең салкын учагында янып бетте безнең сөюләр. Янып бетте безнең сөюләр. Лидия Бектимирова сихргә ышанам дип тә, ышаныйм дип тә әйтмәде. Чөнки кай вакыт чынга ашкан төшләр күреп, үземә үзем шаккатам ди ул. Шулай ук җырчы күз тиюдән курка икән. Ул иң куркыныч бозым дип саный җырчы. Шартлап яфрак ярды бакчам каеннарында, бүреләр
Çiçeklenip yaprak yardım enkem kuyunlarında. Borçlularımda o kadar balam kuyunlarımda. Bügüle koyun jillerge bügüle. Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem. Enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Koyaş esilerini koklu yapraklı kevseleri. Yanar şaklardan sakladı enkem külegeleri. Yanar günlerden saklasın balam külegelerim. Bügüle koyun jillerge bügüle. Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem. Enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Yazgı koyun yeşil koyun, küzgü koyun küzinde. Küzgü koyunlar sağışı enkey kebek tüzemli. Turmuş türlü yokka vurur bala koyun tüzinde. Bügüle koyun jillerge bügüle. Bügülgen koyunlar gibi ömür boyu balam deyip enke yüzüle. Bügülem koyunlar gibi bügülem. Enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Bügülem koyunlar gibi bügülem. Enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Enke yüzülgenler gibi balam için üzülem. Илсур һәм Гөлназ Шәрипҗановлар дуэтына да килеп җиттек. Җырлы гаилә берникадәр кешеләр белән аралашып, күп йөри башласалар, энергетикаларын чистартырга бер кешегә йөриләр икән. Алар фикеренчә, кешенең кырын карашы да аларга тәэсир итә. Ә менә Гөлназ аеруча Илсур өчен курка. Ул бит чибәр, яшь кызлар да аңа күп яза. Күз тидермәсәләр ярар инде, диде Гөлназ Шәрипҗанова.
Алтын кыз кайфы күнүгө Мен түрлүгө түрлөнө Шығырдан шығар шақлары бар Сабырлық бир ирлерге Бір сөз әйтер хәлләрем yok Шынлап түгел уйнаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә кунакка Бір сөз әйтер хәлләрем yok Шынлап түгел уйнаптан Нихәл кияу дигән булып Яшы килә кунакка Шақта сабыр бітті Кетуін күті Мен де қойнана тіліне Түзі бит сабыр ғына Ол бит күнде келіп жүрмей Тик ятауылындан Шынға алмағыз бұ жырыны Шайарды күлді күнен Яшибіз біз сәнилерінің Қадырын біліп күнен Яшибіз біз сәнилерінің Қадырын біліп күнен Эх, тёщам Дейіп күнен Мизгелләр җырын башкаручы Ләйлә Галиева кечкенә вакытта төрле үрәкләргә, күрше егетләре сөйләгән куркыныч мистик күренешләргә ышана торган була. Хәзер генә мин моның чын әкият булуын аңлыйм дип көлә җырчы. Ләйләнең җыры күңелегезгә хуш килсә, 13:20 номерына топ клип 263 коды белән тавышлар юлларга онытмагыз. Мизгелләрне сагынып көтәбез Гомерләр сизелми үтә Йөрәкләрне әрнетеп бетеп Кемнәрдер мәңгелеккә китә Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйганышы Якты дөньялардан кем туйган Яшәт Ходай йөзләр тулганышы Тәкъдирләр язылган маңгайга Урап үтеп булмый язмышына Бәхет өчен җиргә туганыбыз Гөлгә күмәр өчен тормышына Якты дөньяларга бер тугач Яшәргә иде туйганышы Якты дөньялардан кем туйган Яшәт Ходай йөзләр тулганышы
булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләр тулган өчен. Салават Миниханов белән Гүзәлем дуэты. Алар безнең хит-парадта туй җыры белән катнаша. Җырлы гаиләнең кайвакыт өйләрендә савыт саба, эленгән куртка төшеп китә икән. Ләкин буларның барысы да тиешлечә куелмаганга дип аңлаталар. Һәм шул рәвешле бернинди мистика да, сихер дә юк дип җиткерделәр Салават белән Гүзәлем. Сезнең мәхәббәтең бәйрәме кызыл туя, бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Туйлар мәхәббәт гөленең парламатлы чәчәге, баллы җимешкә әйләнсен чәчәкнең киләчәге. Сезне котлап гөрли-гөрли үбешәр бар күгәрче, барлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Әти-әни фатихасы бәхетегез ачкычы, туегыз парлы тормышның тәүге матур баскычы. Тигез гомерләр итегез куеп иңнәргә, парлы мәхәббәт гөлегез тамар җәйсен тирәнгә. Сезне котлап гөрли-гөрли үбешәр бар күгәрче, парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Сез бүген сихри дөньяның сыкландыргыч бакышы, йөрәгемгә батып тора сөюегез яктысы. Туйлагансың парлы тормыш мәхәббәтнең көзгесе, сүрелмәсен артып торсын сөюгегез кеше. Сезне котлап гөрли-гөрли үбешәр бар күгәрче, парлы бәхетләрегезгә күзләр тия күрмәсен. Бар былбыллардай сайрашып яшәгез гомер буе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе. Бүген сезнең мәхәббәтнең бәйрәме кызыл туе.
Инде ничә атна рәттән күңелем ярлары җыры белән хит парадыбызга моң өстәп торучы Руслан Сайфетдинов өчен соңгы арада тавышлар саны кимеде дип хәбәр бирә редакторлар. Дуслар, вазгыятны үзгәртик. Сихыр ярдәме беләнме, яки телефонныкы беләнме тавышлар юллыйк, ә иң башта клипны карыйк. Хәерле иртә, хөрмәтле радио тыңлаучыларыбыз. Без сезгә яхшы кәефләр һәм якты көннәр телибез. Һәм хәзер сезгә Руслан Сайфетдиновның "Күңелем ярлары" дигән җырын бүләк итәбез. Bir yarında, kışlar şakta, bir yarında. Bir yarında, kızlar kilgen bir yarında. Kışlar kala, kızlar kala, yarlar kala. Yıllar süyülerden munglar kala. Vaydağa yarlar arasına Canlarıma düşken gibi Kıyaş düşken Kız bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Suyu yırtar Bir yarında kışlar yatar, bir yarında. Bir yarında şeyler tüsü bir yarında. İki yarda sızlık aynı, iki turmuş yarlar başka. Suyu yılga bizning yazmış faydalı. Canlarıma düşken gibi Kıyaş düşken Kız bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Suyu yırtar düşken Kız bulmasın, kız bulmasın Şey bulmasın Yazlar yeşil yüreğimde Suyu yırtar Күңелемнең yarlarına Bağa, bağa Yüreğimde Suyu yırtar Sine küter Туган якка дип җырлаучы Рамил Закиров мистик күренешләргә ышанмый. Ни өченме? Чөнки аның белән бер дә мондый хәлләр булганы юк икән. Рамил күрмичә шанмыйм диючеләр рәтендә икән. Рамилнең җыры лидерлар рәтендә булсын дип теләсәгез,
13-20 номерына Токрип 259 коды белән SMS юлларга онытмагыз. Әйткәнемчә, бүген мистик күренешләр сихыр белән бәйле темага аралашабыз. Ник сөйләшмәскә әле? Кайбер телеканалларда бит моның өчен хәтта махсус тапшырулар да булдырылган. Бәлки җырчыларыбыз арасында хәтта имтымчылар да бардыр. Хәзер барысын да белербез. Әлегә клипны карыйк. Ярлар үзенә тиңе булмаганны иш итеп, яшиге парлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, яшиге парлап типкәне йөрәге кагышларыны ишетеп, булганы сулар булганы, бер тынырга булганы,
Yaratqanlar birgelene, yaratqanlar sızlama. Tınlama kirşin sizlerin, ellemiler uylama. Миңа сені бар, Сиңа мені бар bu zürdəqid dünyada. Yotlar adaştırıp qorar, seni yotlarga qorama. Yot көзләре қарашылары кірмәсіннәр ораға. Yot көзләре қарашылары кірмәсіннәр ораға. Бұлғана сулар бұлғана, бір тынарға бұлғана. Яратқаннар біргелене, яратқаннар сызлана. Тыңлама кешін сезлерін, әлләмилер уйлама. Миңа сені бар, Сиңа мені бар bu zürdəqid dünyada. İkilenülerin bilen keyfini düşürme. Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ökünme. Bugün yaratılıp yaşık bulganlarga ökünme. Bulgana sular bulgana, bir tınarga bulgana. Yaratqanlar birgelene, yaratqanlar sızlana. Tınlama kirşin sizlerin, ellemiler uylama. Миңа сені бар, Сиңа мені бар bu zürdəqid dünyada. Жылы аққарлар болып яу үшіттірме салқынада. Salqını yangırlarını bul seni canımı tuğlu yalqınıda. Salqını yangırlarını bul seni canımı tuğlu yalqınıda. Bulğana sular bulğana, bir tınarga bulğana. Yaratqanlar birgelene, yaratqanlar sızlana. Tınlama kirşin sizlerin, ellemiler uylama. Миңа сені бар, Сиңа мені бар bu zürdəqid dünyada. Миңа сені бар, сиңа мені бар bu zürdəqid dünyada. Миңа сені бар, сиңа мені бар bu zürdəqid dünyada. Biz bəxtli dünyada. Рөстәм Асадуллин белән нисти күренешләр адым сайын булып тора икән. Әле янымда кеше утырган кебек. Әле күрше бүлмәдә кашык тавышы ишетәм. Кайвакыт өйдән дә качасы килә башлый дип сөйләде егет. Дуслар, начар көчләрне өйдән ничек куарга кирәклеген белсәгез, Рөстәмгә шалтыратып ярдәм итегез. Kişi sözüne bekrimi qaradım. Kimin ersima serin söyleyler. Kimin ersinin gözlerine qaram. Unut onu unut dirler. Kimin ersine
аны unut deydiler. Nige turmuş bulay gazaplıysan, gazaplıysan adam bolasın. Birevlerle alışeşeke küme, birevlerini utqa solasın. Birevlerle alışeşeke küme, birevlerle utqa solasın. Çıkan hakuşlarla Kavrilarını jiler ayırar. Birbirimizge öpkeleşmeyirken Turmuş kuşa yazmış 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 ayırar. Turmuş kuşa yazmış ayırar. Turmuş kuşa yazmış ayırar. Bir pep itip öpкәннән дип моңланышы Ризат һәм Зинира Рамазановлар белән дә мистик күренешләрнең булганы юк. Бәлки алар була, ә без игътибар гына итмибез инде дип елмайды Ризат. Алар башкаруында җыр тыңлыйбыз һәм TMTV Production'ның күңелле клибын карыйбыз. Ә сез әле моңа өстәп тавышлар да юллый аласыз. Киттек. Һәм кыйммакытан Бүген дә сине йокыңнан кыймак исе уяткан. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән. Җаным дибез исемнәрне онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана бер пәпите үпкәннән. Рәхәт безгә синең белән бар шатлыкны бүлешү. Күңелемә искән җилдә ярам
булмый шул беләсең. Вактыяк бер шулларыңны калдыр дисең киләсең. Җаным дибез исемләрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите дукканнан. Җаным дибез исемләрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите дукканнан. Язмышым бүләге дисең, син үзең миңа бүләк. Гомер юлыннан атларга миңа бары син кирәк. Җаным дибез исемләрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите дукканнан. Җаным дибез исемләрне, онытып күптәннән. Көнебез шулай башлана, бер пәпите дукканнан. Көнебез шулай башлана, бер пәпите дукканнан. Юлия һәм Илнар Коддусовлар фикеренчә, бүгенге көндә күз тию, кешегә начарлык кылырга теләүчеләр бик күп. Һәм әгәр дә моны тоясыз икән, сакланырга кирәк. Юлия хәтта кызларга киңәш тә бирде. Бик зур ялтырау калкалар яки брошкалар тагып йөрегез. Аның фикеренчә, күз тиюдән алар бик яхшы саклыйлар. Alma-alma-almağına tüptürerek eyleme. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlardır eyleme. Alma-alma-almağına tüptürerek eyleme. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlardır eyleme. Ninge kirekmiyor. Yok, kirekmiyor. Almağına deyip sina yaratıp deşemeli. Yaşırmasırlık gözünü siyünün bayrameli. Yaşırmasırlık gözünü siyünün bayrameli. Alma-alma-almağına benim sevgim yarına. Ayalmalarday parlaşıp yaşısı şaklarına. Alma-alma-almağına benim sevgim yarına. Ayalmalarday parlaşıp yaşısı şaklarına. Aysı matur olma ağaçtay, kızarıp pişken alma. Sinde minem, Minde sine sağışlı kasalma. Sinde mine Mindesine sağışlı kasalma. Alma-alma-almağına tüptürerek eyleme. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlardır eyleme. Alma-alma-almağına tüptürerek eyleme. Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlarla beyleme.
tip tügerek eylene Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlarla beylene Alma alma almalına tip tügerek eylene Üzülüp yaratkan yarlar yazmışlarla beylene Alma alma almalına benim sevgen yargana Paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaplarına Paralmalarday parlaşıp yaşaysa şaplarına Менә инде лидерлар эшлегенә дә килеп җиттек. 3нче урынга лайык җырчыны карыйбыз. Кадерле балам, барынай, тәрәзәдән күзіңді алмайсың бит анайым. Бар берсәк тышка чык. Бар, яхшы балам, бар. Bugün bizde gırlep duy bara Matur üsteller kırılgan Dostuğanlar jıyıla Birbirine sirle gözlere Nurday balkı yüzlere Büngüllerin jilikini dire Eşi eşi sözlere Üstümesin parının birge bulsunlar İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Ekder bir balda giyip kanatlanıp uçtular İki yürek iki yar İkisi de karşıklar Ekder bir balda giyip kanatlanıp uçtular Yüzümға барайын. Sıkkan edem bir çiberke sizlerge. Мәхәббәтнең шәшәгә туы, йолдызларның балкуы, ике йөрәк парчалы, иртәме таңнар атуы. Бер-беренә серле күзләре, нурдай балкы йөзләре, күңелләренә җилкендерә, әши сүзләре. Үстимәсен бар мәңге бергә булсыннар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гаршиклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Ике йөрәк ике яр, икесе дә гаршиклар, вәгъдә биреп балда киеп канатланып очтылар. Туганнар шын күңелдән котлыйлар. Тормышларында гел булсын ак юллар, шундый матурлар, икесе дә гашыклар. Күз тимәсен пары мәңге бергә булсыннар. Начар кешеләрнең көнләшеп күз тиюләре бар. Менә шундый әйбергә ышанам һәм бик куркам дип белдерде Динари Рәхимова. Җырчы кыз шулай ук чынга ошатырган төшләр күрүен дә җиткерде. Димәк, көмеш медальясын киләсе резидентыбызга тапшырабыз. Карыйк.
Koyashning yoqtisi жылытмас, жылытмас, yaralı yüreğim yalganmaz. Taşlama sen meni taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yağmurlar, bulmasın kümerden uşaklar. Taşlama sen meni taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yağmurlar, bulmasın kümerden uşaklar. Ağır bulur benim canıma, canıma, gerek tügel mine taşlarga. Biz ikevimiz, var kelgen ikimiz, gereksin gerekme talpınma. Taşlama sen meni taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yağmurlar, bulmasın kümerden uşaklar. Taşlama sen meni taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yağmurlar, bulmasın kümerden uşaklar. Taşlama sen meni taşlama maturum, yüreğim ireger talpınır. Koyashning yoqtisi жылытмас, жылытмас, yaralı yüreğim yalganmaz. Taşlama sen meni taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yağmurlar, bulmasın kümerden uşaklar. Taşlama sen meni taşlama, yüreğim erinetip salma. Gözümden yağmasın yağmurlar, bulmasın kümerden uşaklar. Gözümden yağmasın yağmurlar, bulmasın kümerden uşaklar. Статистика буенча бүгенге көндә мистикага ышанучы кешеләр саны күпкә арткан. Моның барысында галимнәр бу хакта тапшырулар, кинолар артып күп булуда күрә. Әгәр дә сезнең куркып яшисегез килмәсә, сихер турында тыңламаска, карамаска, уйламаска киңәш итәләр. Ә инде матур, күңелле яшисегез килсә, Тат Муз ТВ каналын карарга кирәк. Соңгысы төгәл факт. Монда бернинди сихер дә юк. Бары тик сезнең тавышлар нәтиҗәсендә ул бүген беренче. Алкышлар! Dünyada senin güzel
Тапшыруыбыз ахырына да җитте. Киләсе очрашуларга кадәр дип, мин Лилия Хайруллина барыгызга да тыныч тормыш, сихерсез көннәр теләп саубуллашам. Очрашырбыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап-ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап-ателье.